Быйыл 17-нче Казан халыкара мөселман киносы фестивале 5 сентябрьдән 10 сентябрьгә кадәр Казанда үтә. Иң яхшы 50 фильм сайлап алу турыннан узган. Фестивальне үткәрү үзенчәлекләре турында хәбәрчебез Фәннур Хәсәнов әзерләгән язмада. Казан халыкара мөселман киносы фестивале Татарстан башкаласында 2005 елдан бирле уза. Быел кинофорум Татарстан Республикасы президенты ярдәме белән һәм Россия ислам дөньясы стратегик караш төркеме белән партнерлыкта узачак. Фестиваль үзенең яшәү дәверендә кинематографистларның абруйлы форумы статусына ия булды. Бу ел пандемияга карамастан безнең 45 илдән 584 заявка килде фестиваль өчен. Һәм безнең олы дәрәҗәле жюри осталары, алар барысы да Казанга килеп, һәм үзенең эшне эшләячәк. Һәм без бөтен кунакларны, республикада яшәүче кешеләрне бу фестивальдә зур кунак булып көтеп калабыз. Һәр номинациядә диярлек Татарстаннан фильм бар, һәм без аларны әлбәттә күрәчәкбез. Конкурс программасынан тыш тамашачыларны шулай ук параллель программа көтә. Россия уен, документаль һәм анимацион киносының иң яхшы үрнәкләре, ретроспектив һәм тематик сайлаулар. Фестиваль кысаларында иҗади очрашулар, түгәрәк өстәлләр, матбугат конференцияләре планлаштырылган. Биредә шулай ук кинофестиваль партнерлар өчен инвестиция, презентация мәйданчыгы, эшлекле мәйданчык һәм башкалар булачак. Фәннур Хәсәнов, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.